Бер драматург Язучылар союзы рәисенең кабинетына керә дә өстәлгә шап итеп калын папканы сала. Минем хатынымны союзга алыгыз. Менә бөтен документларны әзерләдем, рекомендациялар алдык, дип үтенечен белдерә. Нинди китаплар язгансың хатыныгыз дип төпшенә рәис. Нинди дип ни, бөтен пьесаларымда аның белән авторлыкта язылды, иҗат җимешләребез уртак. Кайда белем алган ул? Уфаның кулинария училищесында. Әле берәр редакциядә эшлиме? Юк, 1975 елдан алып ашханада эшли. Котлетның әллә ничә төрен пешерә белә. Иптәш, син ялгыш килгәнсең, ди елмаеп рәис. Бу бит Язучылар союзы. Ашнакчылар союзы Ленин урамында урнашкан бит.